Татарстанда Нурлы Рамазан биналар фасадларын яхшы бизәүгә конкурс уздыруга багышланган матбугат чаршуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Равил хәзрәт Зөфәров, Татарстан мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары, Айгөл Биктимирова, социаль үсеш бүлеге җитәкчесе һәм Миләүшә Сәетова, Кукмара районының Туйынбаш авылыннан былтыр узган конкурста җиңүче. Равил хәзрәт, иң беренче булып сүз сезгә. Әлеге конкурс бит инде былтыр гына башланды һәм аның бүлеге чыннан да бик зур. Зур хаҗга сәфәр кылу, аның максатлары, ниятләре хакында сөйләп уссагыз иде. Микрофон. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле катнашучылар, дусларыбыз, әввәлән хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнарын тапшырып калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Раббыбыз разый булса иде бу эшләребездән, гамәлләребездән. Аллаһ Раббыбыз китабы Куръани Кәримендә әйтә: "Кул бифадлиллахи ва рахматихи фабидалика фальяфраху хуа хайрун мимма яҗмаун." Әйт, сөекле пәйгамбәрем, алар сөенсеннәр, шатлансыннар. Раббалары Аллаһ Азza ва Җалла насыйп иткән иман илә, гыйбадат илә, синең аларга Расул пәйгамбәр булып килүең илә. Һәм инде Раббыбыз Аллаһның дине, һәм шу Раббыбыз Аллаһның диненең баганаларының берсе Рамазан шәриф. Шуңа да мөмин мөселманнар шатланып сөенәләр. Шу сәгадәт булган айга улы булган хәзерлек күрсәтәләр. Әлхәмдүлилләh, үткән елда да бик матур иттереп ушбу Нурлы Рамазан дигән чарабыз, конкурсыбыз күркәм итеп узды, Аллаһка шөкер. Күп кенә 30-га якын кардәшләребез, оешмалар катнашты. Бик иттереп хезмәтләрен, эшләрен матур иттереп күрсәттеләр. Һәм инде әлбәттә, моның асылына килгән вакытта нидән гыйбарәт, ни сәбәпле бу дисәк, әлбәттә бу Рамазан шәрифебезне, булайдан нурлы булган Рамазан шәрифебез нур өстенә нур булсын. Шул инде әлхәмдүлилләh гамәлләр сәбәпле якыннарыбыз, балаларыбыз, оныкларыбыз, кардәшләребез тагын да күбрәк Рамазан мөхитенә якын булсын дип. Чөнки Аллаһка шөкер, халкыбызның бу аерылгысыз улы булган гыйбадат айларының берсе, дуалар кабул булган айларының берсе. Һәм әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, шулай илебезнең бер рәттән шундый бәйрәмнәре белән янәшә, шулай халкыбыз улы булган бәйрәм айы, сәгадәт, гыйбадат айы, рәхмәт айында да шулай матур иттереп йортларын бизәп куйса, урамнарын бизәп куйса, шулай кибетләр бизелсә, оешмалар бизелсә, бу инде бер ислам мөхите, Рамазан шәрифнең тагын да нурлы булып күрсәтә торган чара. Һәм бу шулай буыннар алмашынышы, киләчәк буынга күркәм булган тәрбия бирә торган асыл булган чараларның берсе. Моның асылы бик югары. Ягъни мөселман кеше тырыша бу дөньяда дине исламны хөрмәт итеп, Раббысы Аллаһның әмерләрен хөрмәт итеп тырышканы, ахирәттә дә йөрәкләренең, калыпларының, йөзләренең нурлы булуын тели, Раббысы Аллаһның рәхмәтенә ирешүен тели. Шуңа да кардәшләребез, инде һәрберегезне ушбу изге сәгадәт булган чарага чакырабыз. Әҗерле, хәсәнәтле, саваплы булган чарага чакырабыз. Хәтта инде конкурста катнашмасак та, әлхәмдүлилләh, Рамазаныбызның мөхите булсын, сәгадәт булган Рәҗәб айыбыз бара. Аның арты Шәгъбаны килә, Рамазаныбызга да инде бик аз гына, бик тиз уза торган вакыт арасы калды. Аллаһ Раббыбыз ушбу елның да ушбу чарасын, нурлы Рамазан чарасын тагын да нурлы кылса иде. Тагын да киң кылачлы кылса иде, бәрәкәтле кылса иде. Һәм Раббыбыз Аллаһ ушбу эшләребездән, гамәлләребездән рәхмәтләре илә разый булса иде. Рәхмәтеннән калдырмаса иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сначала примите слова приветствия, доброй молитвы нашего уважаемого муфтия Камиля хазрата Самигуллина. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракату. Это мероприятие Нурлы Казан, Нурлы Рамазан, это, альхамдулиллах, это восхваление Всевышнего Аллаха. Поэтому Рамазан, месяц Рамазан в жизни мусульман берет особое место. Всевышний Аллах в Коране говорит: да возрадуйтесь, скажи им, что пускай возрадуются милостью Аллаха, Его милосердием, оказанным благословением Всевышнего Аллаха, потому что это самые почтительные. Поэтому мусульмане радуются.
и Духовное управление мусульман Республики Татарстан второй раз, альхамдулилля, собирается провести вот этот конкурс, замечательный конкурс. В том году он прошел замечательно, хотя и первый раз. Около 30 наших братьев, сестер, всякие организации участвовали в этом. И в этом году тоже желаем, чтобы это было более масштабно. И чтобы Всевышний Аллах был доволен нами. Потому что все наше благословение, наше здоровье и наша победа, наше будущее в руках Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. И когда мы радуемся милости Аллаха, просим прощения, проводим такие мероприятия, это очень, альхамдулилля, очень благотворные деяния. Всевышний Аллах пускай примет наши деяния и воздаст нам в обоих мирах. И за это мероприятие наши братья, наши соотечественники, наши дети, наши внуки все больше приближаются к атмосфере Рамазана, потому что это очень важно, чтобы показать, как религия ислам мира, добра, альхамдулилля, дружбы призывает к этому. Пускай Всевышний Аллах будет доволен нами и примет наши деяния, и чтобы был благословенный наш будущий вот этот месяц Рамазан. Очень мало времени осталось. Этот месяц Раджаб, Шаабан, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, просил благословений и просил Аллаха, чтобы живыми, здоровыми постичь месяц Рамазан. Аллах субханаху ва тааля баракат берсин, рахматларынан калдырмасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракат. Рахмат сезге. Айгүл сөз сиңа әлеге бәйге 1 мартта старт olacak. Ол 4 этаптан тора. Һәм менә шушы этаплар таләпләр хакында бизәлеш ничек булырга тиеш, һәм менә шәхси йортлар да бар, юридик затлар да бар, оешмалар, аларны аерым карыйсызмы, нинди дә булса теге критерийлар буенча аермалар бармы, һәм кем бәя бирә әлеге бәйгегә? Хәерле көн, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менә беренче бәйгене уздырдык та узган ел. Мин урамда йөргәндә бөтен биналарны карап йөри торган шундый хәлгә килдем. Эх, менә кара әле Рамазан аенда да шулай бизәп була бит. Эй, Рамазан аенда да менә шулай бизәмәсләр микән биналарны. Киләсе елга да менә ничек итеп яхшырак иттереп бу чараны уздырып җибәргә икән дип уйлар белән 1 ел йөрдем була инде. Һәм менә Аллага шөкер 1 ел вакыт тиз үтеп китте. Без бу ел шушы бәйгенең, республика күләм бәйгенең икенчесен уздырырга әзерләнәбез. Ләйсән әйтеп киткәнчә, 1 марттан без гаризаларны кабул итә башлыйбыз. Гаризаларны 3 төркемгә бүлеп кабул итәчәкбез. Беренчесе аның дини оешмалар, ягъни уку йортлары булсынмы, мәчетләр булсынмы, яисә дини китаплар сата торган, дини киемнәр сата торган, мөселман киемнәр сата торган оешмалар, кибетләр булсынмы. Икенчесе йортлар. Чөнки узган елга бәйгедән соң без дә йортыбызны бизәр идек, белмичә калдык. Безнең дә менә авылда әни йортын бизәгән иде, без дә катнашкан булыр идек дигән сүзләр яңгырады. Һәм инде өченчесе монсы физик затлар. Шартларына килгәндә йорт булсынмы, ниндидер сату оешмасы булсынмы, кафе яисә җәмәгать урыннарында хезмәт күрсәтүче биналар булсынмы, ул тышкы экстерьер булырга тиеш. Ягъни әлеге бәйгенең максаты халыкка Рамазан ае җитүен һәм Рамазан ае дәвам итүен сөйләү һәм күрсәтү. Шуңа күрә без гаризаларны 1 марттан кабул итә башлыйбыз да. 10 мартта безнең инде 1 тәравих укыла, 11 уразага керәбез иншалла. Менә шушы вакытка кадәр 10 көн эчендә бу бина халыкка менә җитә Рамазан дип искәртеп торырга тиеш. Берсеннән 10-сына кадәр кабул итәбез. 10 көн дәвамында әлеге эшләрне без карыйбыз һәм инде Рамазан ае ахырына безнең инде җиңүчеләребез билгеле булачак. Гаит көнне без тырышачакбыз җиңүчеләрне билгеләргә һәм менә инде Равил хәзрәт әйтеп киткәнчә, Ләйсән әйткәнчә, ул иң төп җиңүчегә хаҗга юллама булачак. Фикеремне онытмас өчен мин инде алга китебрәк әйтеп куям, хаҗга юллама Рамазан ае тәмамлана шулай бит, хаҗ оешмалары алар инде бүгенге көндә халыктан
гаризалар кабул итү белән шөгыльләнәләр һәм аларга куелган билгеле бер шикләр бар, датасы бар әлеге документларны кабул итүнең, һәм алар инде бездән бик ныклап сорыйлар, әгәр дә җиңүчеләрегезнең паспорты булмаса нишлибез. Менә шуңа күрә минем инде халыкка мөрәҗәгать итәсем килә, әгәр дә Алла Тәгалә рәхмәте белән кемдә булса җиңү яулый һәм хаҗга юлламага лаеклы була икән, һәм өлгерә алмый икән чит ил паспортын әзерләргә, Хаҗ комитеты безнең инде сүз бирде, әлеге юлламаны киләсе елга кичектерергә. Менә шундый момент безнең булырга мөмкин һәм ул бик мөһим. Тәртипләре, критерийларына килгәндә нинди таләпләр дип сорасак, тышкы дип инде мин әйтеп киттем, ул утлар куллану мәсәлән өстенлекле юнәлеш була инде, чөнки ул көндез дә матурлык белән халыкны җәлеп итеп торачак. Һәм инде кичке, төнге якта да безнең тәүлекнең кешенең игътибарын җәлеп итеп торачак. Икенчесе, монда һичшиксез буларга тиеш Рамазан эмблемасы, Рамазан символлары һәм билгеләре. Бик күп кафеларны хәзер бизәделәр, бик күп оешмалар бизәлгән, шулай бит әле алар яңа ел бизәкләрен алып бетермәделәр. Яңа ел бизәкләрен салдырып бетермәделәр. Узган ел безнең булды шундый бер очрак, без хәтта интернетка кереп, аларның социаль челтәрләрендә эзләп таптык. Менә бу бизәлеш, безнең конкурска килгән бизәлеш, кайсы көннән башлап куелган? Ул яңа елдан гына калмаганмы? Диеп, шулайтыр безгә тикшерергә туры килде. Әлбәттә, алар моны махсус эшләгән булып чыктылар инде, Аллага шөкер. Менә Рамазан билгесе буларга тиеш. Ягъни анда ниндидер алыслар, чәчәкләр белән генә түгел, символика буларга тиеш әлеге бизәлештә. Һәм инде масштаблык, ягъни кичкенә генә бер айны ишеккә ябыштырып куюдан мәгънә юк. Шулай бит, ябыштырды. Бәлки монда намаз бүлмәсе бардыр. Шулай бит, мәсәлән, әгәр дә кемдә булса берәр кафега ишегенә килеп кергәндә игътибар итә икән, кара монда ай куйганнар нигә? Ягъни бу символика сөйләргә тиеш изге Рамазан ае хакында. Һәм тагын бер шарт, 1 марттан алып Рамазан аеның соңгы көненә кадәр әлеге бизәлеш сакланырга тиеш. Һәм менә Ләйсәннең тагын бер сорауы, аны кем тикшерә, кем карый әлеге эшләрне? Диния нәзарәтенең социаль бүлегенә, ягъни мин җитәкләгән бүлек шөгыльләнәчәк бу эш белән, без узган елдан аермалы буларак, узган ел без телефонга фотолар җыеп эшләдек аны. WhatsApp'ка, Telegram'га фотолар җибәрделәр. Без аларны нара Google'га күчердек тикшерүчеләр өчен, карарга уңайлы булсын өчен. Бу ел инде бигрәк тә хәзер информацион технологиялар алга киткән заман бит инде. Без махсус Google форма әзерләп, үзебезнең сайтта куйдык анкета, кем ул оешманың җитәкчесе, бу нинди оешма, һәм аларның бизәлешенең фотографияларын яисә видеоларын шунда ук урнаштыру мөмкинлеген барлыкка китердек, һәм аларга да җайлы бер заявканы тутыра да оешма җитәкчесе яисә аның хезмәткәре, һәм безнең бүлектә инде кызлар аны системалаштырып тикшерүчеләргә, экспертларга тәкъдим итәләр һәм электрон рәвештә шундук аны экранга чыгаралар һәм караган вакытта ул бик җайлы була. Инде безнең диния нәзарәте хезмәткәрләре генә түгел, тикшерү комиссиясендә, бу конкурс комиссиясендә читтән алынган яисә диния нәзарәтенә һич кенә дә мөнәсәбәте булмаган кешеләр дә безнең экспертлар советында бар. Алар инде эшләрне сайлап алынганнан соң гына караячаклар. Оештыру комитеты бар, оештыру комитеты бөтен эшләрне караганнан соң сайлап ала иң яхшы дип саналган ул 10 эшне, һәм шу 10 эш безнең чыга жюри алдына, жюри аны караячак. Һәм алда санап кителгән критерийларга инде иң беренче чиратта әлбәттә игътибар ителәчәк. Узган ел шактый гына эшләр килде мәчетләрдән, төрле кафелардан, хәтта менә Яшел Үзәннән узган ел гади генә автозапчастлар кибете.
бирде җибәрде гариза. Яңгырлы булды бит инде узган ел. Алар чыгарганнар иде экран, урамга экранда тәүлек буе эшләп тора иде Рамазан аенда сөйли торган ролик. Ул аларның ватылды яңгыр сәбәпле. Алар аны яңадан куйдылар. Запчасть сата торган бүлмәләрендә инде аларның кичкенә генә таблолары бар. Шушы таблоларга куеп, ягъни әйтәсе килә, узган ел тырышлык күрсәтүче кешеләр бик күп булды. Ул әле безнең пилот проекты иде, ягъни беренче тапкыр. Инде без быел өметләнәбез, Равил хәзрәтнең сүзләренә кушылып, бу бәйге тагында масштаблырак, күбрәк катнашучыларны алып узары дип, инде риялардан булмасын, Аллаһ Тәгалә каршында кабул була торган гамәлләрдән булсын һәм һәр катнашучы изге нияте белән Рамазан ае хакында сөйләп, үзен хәерле дәгъват кылучы итеп, хис итеп, савапларга да ирешсә иде. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Айгөл. Миләүшә ханым, сезгә, сез былтыр беренче бәйгенең җиңүчесе. Гомумән йортыгызны беренче мәртәбә шулай бизәсезме, я булмаса моңа хәтле дә андый бизәүне кулланганыгыз бармы? Һәм менә без экраннарда сезнең йортыгызның бизәлешен күрәбез һәм Кукмара районының катнашучы сез генә идегезме? Я булмаса башка таныш белешләрегез, туганнарыгыз, күрше-күләннәрегез дә катнаштымы? Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Барша мактаулар бер Аллаһ Тәгаләгә генәдер. Без иң беренче тапкыр шушындый эшкә алындык. Бу инде безнең авылны бирәк тә инде менә шушы конкурсны бирәк тә ишеттек инде без, әйме? Һәм инде бу 1-2 ел элек тирәсе минем шушы Рамазанны мәйтәм ничек итеп күтәреп булыр микән дип дигән ниятем бар иде. Һәм инде бу шушы конкурсны күргәч, ул безгә бик зур этәргеч булды. Без моны инде үзем генә түгел инде монда, мин үзем яшим яшьләр белән, ягъни инде балалар белән, без моны гаилә белән һәрбер өлешенә моның гаиләнең дигән катнашы күп. Biz моны бергә бизәдек. Менә копкага инде зур итеп Рамазан дип яздык. 2023 ел дип яздык. Утларның һәрберсендә элдек. Һәм безнең каршыбызда инде мәчет тора. 2 этажлы инде монда күренмәй. Без инде шулай ук мәчетне дә бизәдек. Минем шушы җиңү турында нәрсә әйтәсем килә. Айгөл ханым шалтыратып, сез финалда дигәч, мин әле без башта аңламадым, чөнки без гаилә белән нәрсә дип уйладык, теге спорт ярышларында да бит финалга дигәч, я 10 кешенең анда 10лыкка кергән буласың, я 3леккә кергән буласың. Без шулай дип уйладык инде. Соңыннан яңадан Айгөл ханым, сез шалтыраттыгыз бәгайме яңадан сезгә хош дип. Шушы утырган җирдән инде мин моны әле бер тапкырда бер җирдә дә әйткәнем юк иде. Минем сеңлекәшем дә шушында иде, гаиләм дәгән зал ягында иде. Мин үзем дә белмим, бүтән көчемә әлхәмдүлиллаһ дип кычкырганымны. Һәм бүтәнесе йөгерешеп чыктылар. Алар нәрсә булды диделәр. Мин теге телефонга бастым да инде кычкырып инде әлхәмдүлиллаһ дип кычкырдым. Һәм мәйтәм, сез беләсезме? Мәйтәм, безнең Аллаһ Тәгалә шушындый зур бүләген, зур чакыруын менә безгә бүләк итте дидем. Безгә ул бик зур сөенеч булды. Миләүшә ханым, авылдашларыгыз ниндирәк фикердә? Алар да булганнардыр. Миңа калса, быел Туйынбаш авылының бүтән авылы белән Рамазанга бизәләчәк. Сүземне тартып талдыгыз, әйме? Беләсезме, башта безгә сихер итеп карадылар. Чөнки яңа елга бизергә бүтән кеше өйрәнгән. Менә безнең бит инде барбар ислам дине буенча инде авылыбыз әлхәмдүлиллаһ танылган авыл име. Но барбар инде икенче карадылар. Соңыннан алар әйттеләр, без мәчет каршында торгач инде мәчеткә килгәндә дә бәйрәм шикелле, мәчеттән кайтып киткәндә дә бәйрәм шикелле. Һәм инде бөтенесе әйтәләр ди. Миләүшә абыстайны шикелле өйне бизиге инде дип әйтеп балалар, хәтта җылаган балалар да булганнар инде. Инде менә быел көтәбез үзебездәген. Инде авылдагын безгә тагыдагын катнашыр дип, чөнки инде авылда белән инде үзебез менә шушы безгә бу бит инде тәргеш булды. Авылда шушындый зур конкурсны бездә башлап җибәрергә, но инде без сезнең шикелле монда хоҗ бүләк итә алмыйбыз. Үзебезнең бүләкләребезне киңәшләшеп инде бүләк 1нче, 2нче, 3нче урынга дип инде бүләк куеп, бәлкем әле без сезнең конкурсыгызга авылыбыз белән дә катнашырбыз. Миләүшә ханым, дөрес аңладыммы, сез димәк
Абыстай булып балаларга укытасыз. Балалар гына түгел, хатын кызларны дагы. Без гаилә белән укытабыз. Остазлык белән шөгыльләнәсез. Ая. Рәхмәт. Ләйсән, мөмкин булса, Әйе. Миләүшә ханымның сүзенә ул сөйләгәндә шундый уй килде, димәк, Кукмараның Туйынбаш авылы башта авылда уздыра бәйгене һәм җиңүчене республика күләм конкурска тәкъдим итә дигән сүз инде. Әмин. Шулай була күрсә инде. Быел үзебездән көчлерәк итеп җыенырга дип ниятәп торабыз. Планнарыбыз көчле. Аллаһы Тәгалә рәхмәтен генә сала күрсен инде берүк. Инде шушы нидән дәген файдаланып, шушында чыккан икән инде. Инде менә әйтәсез бит, абыстайлык эшен алып барасызмы сезме дип. Инде без гаилә белән улым Илмир имам минем. Мин үзем инде шушында аңар булышчы, ягъни инде мәдрәсәдә укытучы. Киленем тоже шулай ук мәдрәсәдә укыта, садикка хәтле балаларны укыта. Мин инде мәктәп балаларын укытам һәм инде олы хатын кызларны апаларны, малаем зур иратларны һәм малайларны укыта инде. Шушыннан нәрсәдер әйтәсем килә. Шушыннан тагы бер сүз генә әйтим инде. Инде монда пресс булгач әйтмичә булмый. Без үзебез Туйынбаш авылы данлыклы итекчеләр. Без итекчеләр авылы. Без эшлибез фабрикадагы шикелле итекләрне подошва белән чигеп, Кукмара итекләрен күргәнегез бар. Без инде авылданак шундый халәттә итекләр эшлибез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса рәхим итеп. Әйе. Хәерле көн, Камилә Билалова, Татар-Информ. Минем берничә соравым бар иде. Беренчесе, туристик урыннар Рамазан айы вакытында көтеләме бизәлүе? Чөнки, мәсәлән, былтыр Иске Татар бистәсендә плакатлар гына эленгән иде, бәйрәм мөхите ничектер сизелеп бетми иде. Һәм икенче соравым, дини яктан бизәлештә кулланырга киңәшелмәгән әйберләр бармы? Һәм тагын бер өченче соравым, бер Рамазан айы башланганнан алып, димәк, 1 марттан алып Рамазан ахырына кадәр бизәлеш торырга тиеш дидегез. Бу беренче тикшереләме? Рәхмәт. Бу нинди җәнлекләрне бизәргә ярамый дигән өлешен сез алырсыз инде, Равил хәзрәт. Чыннан да шулай, узган ел бәйгедә Казан префектурасы Мәрҗани урамы буйлап, Айкаем Насыйри урамы буйлап бизәлешне тәкъдим иткән иде безгә. Алар да бәлки инде хәзер бу бизәлешкә башкача якын килерләр, Рамазан рухын тагын да күбрәк өстәрләр дип без уйлыйбыз, өмет итәбез, көтәбез. Һәм туристик оешмалар монда катнаша ала, ләкин алар да инде шушы конкурс шартларына һәм таләпләренә җавап бирергә тиеш. Ягъни нинди критерийлар күрсәтелгән, 1 марттан җибәрелергә тиеш, гариза кабул ителергә тиеш һәм тикшерү ничек. Без сезгә чыгабыз, менә хәзер киләбез, Кукмарага барабыз, яисә анда Әлмәткә чыгабыз, яисә Казанның анда берәр кафесына барабыз дип инде алдан әйтеп түгел. Шулай узып киткәндә махсус әйләнеп узган вакытларыбызда безнең узган ел булды. Һәм сайлап алганнан соң һәр объектка инде без фотографыбыз белән шушы оештыру комитетының бер әгъзасы белән барабыз, эшлиме, торамы, һаман шушы таләпләргә җавап бирәме, юкмы, аны без әлбәттә карап чыгабыз. Һәм өченчесе нинди иде сорау? Бизәлештә нинди әйберләрне кулланырга киңәш ителмәгән? Равил хәзрәт. Бисмилlah, бу нәрсәгә килгән вакытта инде әлбәттә бизәлеш әйберләре алар бик күп төрле формаларда, Аллага шөкер. Лампочкалар, төрле ут чыганаклары булсын. Буна Айгөл ханым да әйтеп узды. Экраннар кую, экраннар аша күрсәтү, аятлар, хадисләрнең укылышы. Ягъни динебез, шәригатебез кыйммәтләренә туры килгән рәвештә матур иттереп, кешене җәлеп итәрлек, кызыктырырлык, шул вакытта инде аның әһәмияте дә булсын, кеше анда Рамазан турында сүз барганын аңласын. Ягъни иман, Раббыбыз Аллаһка якынаю хакында булсын. Ягъни бу мәсьәлә килгән вакытта да инде карап, күркәмлек илә, әдәп илә, әхлак илә бу бизәнешләрне бирергә кирәк. Ягъни туры килсен исламның тематикасына һәм ислам тематикасындагы инде Рамазан шәриф аена. Рәхмәт көннәренә, шу ураза айыбызга, ифтарларыбызга, сәхәрләребезгә, ягъни шул яктан. Анда инде бер төрле аның юк, кешенең күбрәк фантазиясына карый. Әмма ләкин инде бу эшләгән бизәнешләр динебезгә, шәригатебезгә туры килсен.
Amin elbette ana komisyada qarayacak. Yani bu tengel kilemi, bu lügatli mi, urunlu mu, yok mu? Şunun için indi elbette biz biliriz, dinimiz İslam mesela kaligrafi bulsun, İslam bizenişleri bik de güzel, bik de görkem. İnşallah kardeşlerimiz türlü yollar bile, şekiller bile şunu faydalanırlar deyip gidip kalabız. Üzünçelikli, türlü olur. Yani başlarımızga, fikirlerimizge kilmegen türlü yönelişler bulur Allah verse. Шундыйларны көтәбез. Aynen, kızık Мөмкин булса, kızıkla. өстәргә сезнең беренче соравыгызга, менә Каюм Насыйри урамы буенча, чынлыкта без префектурага Камил хәзрәт исеменнән рәхмәт хаты җибәрдек. Чөнки конкурсның максаты тәнкыйтьләү түгел, монсы начар бизәлде, тегесенеке Ай, тагын да начаррак. Киресенчә, максат менә стимуллаштыру, менә шушы урамнарда Рамазан мохите тудыру. Һәм былтыр беренче карлыгачлар гына иде. Нинди генә бизәлеш булса да, без барыбер барысын да чакырдык, барысына да рәхмәт белдердек. Һәм префектурага әлбәттә аерым теге дәүләт оешмасы була торып, шундый конкурста катнашкан икән, бик зур рәхмәт әйттек. Мэрия аша җибәрдек. Әгәр дә бу елда катнашсалар һәм аларга тагын башка дәүләт оешмалары да кушылса, әлбәттә бик күркәм булыр. Конкурсның максаты тәнкыйтьләү түгел, стимуллаштыру. Аннан соң без узган ел бәйгене игълан иткән вакытта ул бит инде күз алдыңа китерәсең, менә бу бизәлеш нинди булырга тиеш, нинди критерийлар куярга әлеге бизәлешкә. Менә шул вакытта без күз алдына китергән идек инде тимер чыбыклардан ясыйлар бит хайваннар, җәнлекләр, төрле предметлар һәм аларны ут белән бизиләр. Менә шундый әйберләр дә безнең күз алдына килгән иде инде узган ел. Һәм шуннан соң менә сүземнең башындагы әйткәнчә Кара әле, менә булай бизәргә була икән, тегеләй бизәргә була икән. Менә монда Рамазанның эмблемасын кертеп куярга була, менә бу өлешенә дип бина карап йөрдек инде аннар. Айгүл, мен шундый бер сорау туды, менә син әйткәндә, ишеккә Рамазан символикасын элүгенә түгел дидең, ләкин менә күп катлы йортларда, мәсәлән, шәһәрдә яшәүчеләр, билгеле, бу конкурста катнашу авыррак. Чөнки беренчедән бер площадкада ничә гаилә яши, анда төрле дин вәкилләре булырга мөмкин һәм тәрәзәләр ул хәтле күп түгел, кызганыч. Билгеле, ул яктан авыл йортлары күпкә тигән ничек дип әйтим. Аларның мөмкинлекләре зурак. Бәлки аларны аерым категорияләр итеп караргадыр, чөнки шәһәрдә яшәүче кардәшләрнең дә мөгаен бу конкурста катнашып, хаҗга юллама һичшиксез отасы килә. Әйе, бу чыннан да бик дөрес сорау. Узган ел безнең конкурска килмәде, ләкин бар дип фотосын гына төшереп җибәрделәр. Баскычтан төшкәндә һәрбер этаж сайын тәрәзә бар бит. Менә шул тәрәзә төбенә матур итеп Рамазан символикасы белән Рамазан мөбарәк булсын дип язып, хәзер инде хәтерләмим, Әле өстәл спорт мәктәбендә бизәлеше. Әйе, анда бар иде. Менә шунда кенә генә иттереп куйганнар. Гафу ит, спорт мәктәбендә бер мөселман кардәшебез эшләгәндә инде, ну менә җиткергән шушы конкурсның максатларын җиткерә белгән, үз тырышлыгы белән кулыннан килгәнчә бизәгән инде һәм аңа аның өчен рөхсәт биргән директоры. Әйе. Без аны да аерым билгеләп уздык. Монда менә әлбәттә сөйләшә белергә, җиткерә белергә дә кирәк. Нияттән тора инде чыннан да барсы да ул Алабуга иде, спорт мәктәбе, ул җитәкчегә барып, җитәкче аңа менә монда ярамый куярга, монда куймыйсыз, менә сезгә шундый урын, һәм менә шушы таләпләрдән чыкмагыз дип инде шикләр куйган иде, ул анда матур гына итеп Рамазан мөбарәк булсын дип язган. Менә хәзер журналистлар утыра бит инде, алар язып чыгарлар, тыңлаучылар булыр. Мөмкин бизәргә менә бу фатир территориясын, площадкаларны, һәм алар да инде безгә аларны җибәрә алалар, чөнки баскычтан менгәндә бер кеше күрде, ике кеше күрде, әллә нинди зур фигуралар ясап куймаса да, әллә нинди утлар белән бизи алмаса да, ул үзенең күршеләренә Рамазан хакында сөйли. Менә онытканмын, ул шунда тәрәзә төбенә куйган иде конфетлар, матур савыт чыгарып куйган, анда куйган конфетлар Рамазан мөбарәк булсын дигән утлар белән бизәгән. Менә шундый бер бизәлеш узган ел бар иде. Бәлки шуннан да аларны күп катлы йортларның эчке ягы дип диктор аерым категория итеп бирергә кирәктер. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Безнең вакыт бик аз калып бара. Һәм әгәр дә спикерларның өстисе сүзләре булса, шулай ук бәлки инде булса теләкләрегез бардыр катнашучыларга. Демәк, бөтен республика халкы катнаша ала, монда район Монда бөтен республика катнаша ала, һәм
әгәр дә инде кемнеңдер юк икән мөмкинлеге керергә интернетка, без таратачакбыз менә шушы картинкаларны, интернет челтәре безгә мөмкинлек бирә, аларны күп шактый таратырга. Анда күрсәтелгән телефон номеры, WhatsApp-ка мөрәҗәгать итәләр, без аларга җибәрәбез шушы сылтаманы, һәм сылтама буенча гаризаны тутырып, фотографияны матур итеп эшләп, куеп, беркетеп шушы гаризага җибәрергә һәм бездән инде җавап көтәргә генә кала. Яисә диния нәзарәте каяда булса, менә ишеткән идем, каяндыр ишеттем инде, мөмкин алар мәсәлән сезгә шалтыратырга, менә сездә пресс-конференция булган иде, бирегез әле номерын. Диния нәзарәте сайтына керәләр, социаль бүлекнең телефон номерын алалар да шалтыраталар һәм без аларга барысын да аңлатачакбыз. Алла бирсә, җиңеллек белән, файдалы итеп, Аллаһ риза була торган итеп уздырып җибәрергә насыйп булсын. Өметләребез инде безнең бик зордан. Амин, шулай булсын. Изегезгә төшерәбез. 1 мартта стартовала әлеге бәйге. 10 мартка кадәр соңга калмыйча фотоларны оештыру комитетына махсус йөкләп җибәрергә кирәк һәм гариза туттырырга. Оештыручыларга уңышлар. Катнашучыларыгыз быел күбрәк булсын. Нидер яңалык истәгез. Инициатива һәрвакытта да бер үз бүлеген табачак дигән өметтә калабыз һәм хәерле, уңышлы, матур көннәр сезгә.